Анкарада 14 сағатсыз турдан-тур эфирда Түркия Авазы радиосының татар тіліндегі топшыруларын тыңлайсыз. Топшыруубуздун бүгүнкү чыгарылышында соңғы хабарлардан соң Түрки дүйнөнүн йулдузлары программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Соңғы хабарлар. Түркия элбашы Режеп Тайып Эрдоган еш тамашачыларга юнелтилген яңа телевидение каналы ТРТ Генчне ачуу тантанасында катнашты. Пенжишембе күнү Бештепе Миллет конгресс һәм мәдәният үзәгендә яшьләргә, медиа вәкилләренә һәм кунакларга мөрәҗәгать итеп чыгыш ясаган Эрдоган яшьләрне милләт йортында кабул итүенә шат булуын белдерде һәм аларны Türkiye'nin киләчәге дип атады. ТРТ хезмәткәрләрен тәбрик иткән Эрдоган яңа каналның яшьләргә, гаиләләргә, медиа тармагына һәм бөтен милләткә файда китерәчәген белдерде һәм аларга уңышлар теләде. Эрдоган ТРТ Генч каналының фәннән алып технологиягә, мәдәният, сәнгатьтән алып спортка, тарихтан алып көндәлек тормышка кадәр төрле темаларны яктырткан тапшырулары белән яшьләрнең психик, эмоциональ һәм мәдәни үсешенә ярдәм итәчәген әйтте. Türkiye телерадио компаниясы ТРТ гомум мөдире Мәхмәт Захид Собаҗы да чарада чыгыш ясады. Türkiye Cumhuriyeti İlbaşı Урынбасары Cevdet Yılmaz пәнҗешәмбе көне Анкарадагы Илбашы сарайында АКШның Анкарадагы тулы вәкаләтле илчесе һәм Сүрия махсус вәкиле Том Баракны кабул итте. Yılmaz Türkiye'нең эн социаль платформасы аша ясаган белдерүендә очрашуда Türkiye белән АКШ арасындагы мөнәсәбәтләрне ныгыту, конкрет өлкәләрдә хезмәттәшлекне арттыру һәм төбәктәге соңгы вакыйгалар турында фикер алышулар җиткерде. Белдерүгә караганда яклар икътисади һәм сәүдә мөнәсәбәтләре белән бергә саклану сәнәгате белән бәйле мәсьәләләрне, шул исәптән АКШның дошманнары белән санкциялар аша көрәш кануны кысасында Төркиягә кертелгән санкцияларны да карады. Төркия АКШ хәрби очкычларын сатуны тыючы мондый санкцияларның берлектәшлек мөнәсәбәтләренә туры килмәвен элгәрәк тә белдергән иде. Yılmaz шулай ук очрашуда Иран һәм Сүриядәге соңгы вакыйгалар, Газиза тынычлык планының икенче этабы кысаларында региональ һәм глобаль мәсьәләләр турында фикер алышуларында белдерде. Türkiye Авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. АКШ илбашы Дональд Трамп камау астындагы Фәлестин җирләрендә Израильнең геноцидын туктату өчен АКШ җитәкчелегендә әзерләнгән планның икенче баскычының мөһим өлеше булган Газиза тынычлык шурасының төзелүен игълан итте. Трамп Truth Social платформасындагы язмасында тынычлык шурасы төзелүен игълан итү белән горурланам диде һәм шура әгъзалары якында ачыкланачак дип белдерде. Трамп: "Мин шуны әйтә алам, бу иң зур һәм иң абруйлы шура", диде. Шураның төзелүе геноцидтан соң Газизаны идарә итәчәк 15 әгъзалык Фәлестин технократ комитеты игълан ителгәннән соң күп тә үтми тормышка ашты. Комитет рәислеген Трамп үзе башкарыр дип көтелгән тынычлык шурасы күзәтүе астында эшләячәк. План шулай ук Газизада иминлекне тәэмин итү һәм ышанычлы Фәлестин полиция бүлекләрен әзерләү, өйрәтүгә ярдәм итү өчен төбәктә халыкара тотрыклылык көчләрен урнаштыруны да күздә тота. Хамасның югары дәрәҗәле җитәкчеләреннән Бассем Наим пәнҗешәмбе көне ясаган белдерүендә хәзер туп арадашчылар гарант буларак АКШның һәм халыкара җәмәгатьчелекнең мәйданында, комитетны ныгыту аларның кулында, диде. Венесуэлалы оппозицияче лидер Мария Карина Мачадо Ак йорттагы сөйләшүдә Нобель тынычлык бүләген АКШ илбашы Дональд Трампка тапшыруын белдерде. АКШ лидеры аны арткы планда калдырса да, Мачадо Ак йорт уңай дип атаган сөйләшүләр кысаларында Трамп белән очрашты. Мадуро хөкүмәтен бетерү өчен еллар буе эшчәнлек башкарган Мачадо Трамп белән күрешкәннән соң Ак йорт читендә үзен хуплаучылар белән күреште. Аның Трампка бүләкне тапшыруы илбашы күзлегеннән үз абруен саклап калу өчен дип саналса да, Норвегиядагы Нобель комитеты бүләкне башкаларына тапшырып булмый дип белдерде. Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия Авазы радиосында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучылар.
Бүген без балаларыбызның иң кыйммәтле байлыгы турында сөйләшербез. Ләкин бу байлык акча да, вакыт та түгел. Игътибар итегез. Яшь кеше китапның беренче битен ача, ләкин дәвам итә алмый кебек. Бер укучы 2 минут сайын телефонына кул суза. Көн ахырында инде нәрсәнең вакытны әрәм итү икәне дә анык түгел. Чөнки сонны шырда игътибар ул шәхси күрүкмә генә түгел, системалы рәвештә кулланыла торган ресурс чыганак. Технологик гигантларның яңа валютасы ул игътибар. Социаль медиа, видео платформалар һәм уен кушымталары бирәктә балаларның шекләнгән игътибар диапазонына юнәлтелгән. Бу системада игътибар күбрәк җәлеп ителгән саен, ул шул кадәр кыйммәтрәк була. Ләкин чын проблема шунда ки, бу яшь кына балалар һәм ата-аналар сизмичә була. Ни өчен игътибар нишан булып торасың? Балалар инде бөтен вакытларын бер тик экран каршында гына үткәрми. Алар бер үк вакытта берничә эшне цифрлы, сонлы рәвештә башкаралар. Алар видео карый, SMS яза һәм социаль медиа аккаунтларын тикшерәләр. Тикшерүләр күрсәткәнчә, бу күп эшне бер юлы башкару баш миенең игътибар үзәкләрен киеренкелеккә китерә. Бу арганлык кыска вакыт эчендә өйрәнү кыйнлыклары да, узак вакытлы перспективада исә игътибарны туплау проблемаларына китергә мөмкин. Бу шекләнгән игътибар вакыты цифрлы, сонлы платформалар өчен бик кыйммәтле, алтын бәясендә. Чөнки балаларның һәр гамәле алар контентта күпме вакыт калалар, кайсы рәсемнәргә басалар, нинди тавышларны сайлап алалар, бөтен хәрәкәтләре күзәтелә. Җыелган мәгълүматлар балаларның кызыксынуларын билгеләү өчен кулланыла. Нәтиҗәдә балалар алгоритмнар тәкъдим иткән эчтәлек контент белән үзләренең кызыксыну циклларында тыгылып кала, тузакка эләгә. Игътибар иткән һәр контент аңа тагын да күбрәген тәкъдим итә. Бу рәвешле игътибар шәхси күнекмә булудан туктый һәм юнәлтелә, үлчәнә һәм сатыла торган мәгълүматкә әйләнә. Элегрәк сонны технологияләргә бәйлелек турында сүз барганда игътибар балаларның экраннар каршында үткәргән вакытына юнәлтелгән иде. Хәзер исә бөтенләй башка бер күрсәткечкә корыла. Ул да булса игътибар. Бала видеоны күпме вакыт карый. Контентта ничә секунд тора һәм кайчан билгеле бер кушымтага күчә. Хәзер экранда үткәргән вакыт түгел, игътибар узынлыгы үлчәлә. Американ педиатрия академиясының 2025 елгы медиа хисабына күрә, 8-16 яшьлек балаларның 74% көненә ким дигәндә 4 сәгать экран каршында үткәрә. Ләкин бу вакытның ничек кулланылуы мөһимрәк. Шул ук хисапта күрсәтелгәнчә, бу балаларның 61% контент кулланганда башка кушымтага күчә. Бу аларның игътибарының бүленгәнлеген аңлата. ЮНЕСКОның 2024 елгы сонны укый, яза, белүчәнлек хисабы исә башка бер проблемага ишара ясый. Балаларның нибары 18% гына сонны цифрлы контентның манипулятив аспектларын ничек аерырга кирәклеге турында мәгълүмат бирү тренингын үткән. Экран каршында үткәрү вакыты артса да, тәнкыйти сонны уку күнекмәләре шул ук тизлектә яхшырмый. Бу да балаларны манипуляцияга күбрәк бирешүчән итә. Балалар ни өчен шул кадәр җиңел тәэсиргә биреләсең?
Баланың баш мие әле һаман үсеш барышында. Аеруча 10 яшьтән 17 яшькә кадәр баш миенең алгы өлеше префронталь кортекс карарлар кабул итүдә, планлаштыруда һәм игътибарны идара итүдә катнаша. Бу урын өлкәннәргә караганда күпкә зәгыйф. Шуңа күрә дә аларның алгоритмнар тәкъдим иткән эчтәлеккә каршы торулары тагын да әзрәк була. Моннан тыш, дофамин системасы тиз стимуллар белән җиңел генә эшләтеп җибәрелә. Бу лайклар алу, хәбәрләр карау яки видео агымнар карау кебек хәбәрләрне тагын да күбрәк бәйлелеккә китерә. Бу система активлаштырылганнан соң балалар күңелсез дип санаган теләсә нинди ишәнлектән күпкә тизрәк читләшәләр. Игътибар моннан ары шәхси киңлек түгел инде. Игътибар элек шәхси акыл осталыгы иде. Ул кешенең контролендәге нәрсә иде. Ләкин соңгы гасырда бу өлкә шәхси булудан туктады. Хәзер без нәрсә караганыбыз, нәрсәгә басканыбыз һәм һәр контентка күпме вакыт игътибар иткәнебез системалы рәвештә теркәлеп бара. Бу мәгълүматлар анализлана һәм зур маркетинг икътисадына әйләндерелә. Гарвард университетының 2024 елгы медиа икътисады хисабына караганда, цифрлы сонлы реклама тармагының 2025 елда 875 миллиард доллардан артып китүе көтелә. Бу зур икътисади үсештең нигезендә экран каршында узак вакыт үткәрүче кулланучылар урын ала. Бу кулланучыларның зур өлеше әле 18 яшьтә тулмаган балалар һәм яшьләр. Экран алдында үткәрелгән вакыт реклама бәясе белән формалаша, реклама бәясе игътибар мәгълүматлары белән шәкилләнә. Кыскасы, балаларның игътибары хәзер танып белү сәләте генә түгел, ул икътисади кыйммәткә әверелде. Нәрсә эшләп буласың? Белгечләр шишелешнең бары тик экран каршында вакытны чикләүдә генә булмавына басмасы. Иң мөһим адым балаларга игътибарның ничек эшләвен өйрәтү. Икенче телдә әйткәндә, сонны игътибар грамоталылыгын өйрәтү, цифрлы укый язучанлыкны казандыру. Бу алгоритмнарның ничек эшләвен, иштәлекне ничек үзгәртүен һәм акыл арганлыгын ничек танырга кирәклеген аңлата торган белем бирү ысулын алга этерү дигән сүз. Моннан тыш, гаиләләргә цифрлы тынлык зоналары төбәкләрен булдырырга тәкъдим ителә. Мәсәлән, ашау вакытында телефон куллануны тыю яки атнага бер тапкыр экрансыз көн билгеләү кебек кечкенә адымнар балаларда эчке игътибарны торгызуга ярдәм итә ала. Балаларыбызның игътибары миллиард долларлык икътисадның максатына әйләнмәсен өчен без бүгенлек башлый алабыз. Кечкенә адымнар белән, аңлы сайлаулар белән бергәләп. Тыңлаганыңыз өчен рәхмәт. Киләсе язмабызда күрешкәнгә кадәр. Төрки дөньяның йолдызлары. Мөхтәрәм тыңлаучылар, халыкара мөнәсәбәтләр белгече, фәннәр докторы Җәмил Дуач язмасына нигезләндеп әзерләгән Төрки дөньяның йолдызлары тапшыру тезмәбезнең бүгенге чаралышында Ясәвинең нуры Арыслан баба темасына тукталып узарбыз.
Гомум Төрки һәм ислам цивилизациясының иң мөһим шәхесләреннән берсе булган Хоҗа Әхмәт Ясави Төрки дөньяда исламның җәелүендә һәм суфийчылык таралуында мөһим роль уйный. Фақат Ясавиның шушы рухи сәяхәте мөгаллиме Арыслан бабаның юл күрсәтүендә, әйтеп баручанлыгында шәкилләнә формалаша. Арыслан баба Хоҗа Әхмәт Ясавиның тормышында һәм суфийчылык аңлаешында тирән эз калдырган мөршид. Аның рухи юл күрсәтүчәнлеге Ясавиның исламның кыйммәтләрен төрек халкына җиткерелүендә күпер була. Арыслан бабаның тормышы һәм шәхесе турында төгәйн мәгълүматлар бик әз. Тарихи чыганакларда Арыслан бабаның 9-нчы яки 10-нчы гасырда яшәүе һәм Хорасан төбәгендә суфийчылык белемен таратуы белдерелә. Ислам дөньясында бик күп суфи аксакалы кебек, аның да үз тормышын гыйлемгә, белемгә багышлавы әйтелә. Тирәнлеге һәм зирәклеге белән танылган Арыслан баба Әхмәт Ясави кебек олы шәхеснең үсешендә мөһим роль уйнаган зат. Суфийчылык чанакларында Арыслан баба һәм Хоҗа Әхмәт Ясавиның очрашуы белән бәйле бик күп риваят аңлатыла. Бу хикәяләрдән иң мәшһүр булганы Пәйгамбәребезнең Арыслан бабага бер аманат тапшыруы һәм аны Әхмәт Ясавига җиткерүен васыят итүе турында. Арыслан баба бу аманат белән Төркистанга китә һәм яшь Әхмәт Ясавины таба. Легендага күрә, аманат хөрмә була һәм бу хөрмә Әхмәт Ясавига тапшырыла. Бу вакыйга Әхмәт Ясавиның рухи сәяхәтенең мәгънәви юлының башлангычы буларак күрде. Бу легенда суфийчылык дөньясында метафорик мәгънәгә ия. Хөрмә, гыйлем һәм хикмәт символы булып санала. Арыслан бабаның Әхмәт Ясавига хөрмәне ирештерүе аның хикмәт юлында мөршид буларак вазифасын үтәвен чагылдыра. Бу хикая бер вакытта Әхмәт Ясавиның рухи сәләтне һәм луын күрсәтә. Арыслан бабаның тәгълиматлары исламның төп принциплары өстенә салынган. Ул суфийчылык тәгълиматларында кешенең үз нәфесен тануын, Аллаһка якынаюын һәм җәмгыятькә хезмәт итүен алгы планга чыгара. Бу тәгълиматлар Хоҗа Әхмәт Ясавиның хикмәт аңлаешын һәм ясавилек дип беленгән суфийчылык юлының нигезләренә илһам бирә. Арыслан баба кешене тулайым, бөтен буларак күрүче суфи. Аның фикеренчә, кешенең дөнья һәм ахират тигезлеген урнаштыруы рухи камиллеккә ирешүнең шарты. Дөнья мал-мөлкәтенә артык бәйле булуына тәнкыйтьләүче Арыслан баба кешенең күңелен Аллаһка бәйләргә тиешлегенә басым ясый. Арыслан бабаның Әхмәт Ясави өстендәге йогынтысы суфийчылык аңлаешының шәкилләнүендә үзен күрсәтә. Хоҗа Әхмәт Ясави мөгаллиме Арыслан бабадан өйрәнгән зирәк сүзләрне һәм суфийчылык тәгълиматларын төрекчә шигырьләр һәм хикмәтләр белән халкына җиткерә. Бу рәвешле исламның әхлакый һәм рухи кыйммәтләрен гади тел белән аңлата һәм халыкның күңеленә үтеп керә. Арыслан бабаның юл күрсәтүчәнлеге Ясавиның хикмәт, зирәк сүз йоласының барлыкка килүендә төп роль уйный. Арыслан бабаның суфийчылык тарихындагы әһәмияте исламның төрки җәмгыятьләр арасында киң таралуына өлеш кертүгә бәйле. Ул исламның әхлакый һәм рухи кыйммәтләрен төрки дөньяга ярашлы итеп аңлата һәм аларның исламны яшәү рәвеше буларак үзләштерүенә ярдәм итә. Арыслан баба Хоҗа Әхмәт Ясавиның рухи белешмәсе һәм суфи юл күрсәтүчесе буларак гомум төрки ислам цивилизациясына зур өлеш керткән суфи. Аның Әхмәт Ясавига йогынтысы Ясавиның исламны киң катлам массаларга, киң аудиторияга ирештерүендә күпер вазифасын башкара. Арыслан бабаның тәгълиматлары бары тик Әхмәт Ясавиның шәхесендә генә түгел, бер вакытта
Türkiye, Türk, İslam dünyasının sofiçılık yolosunda da diren iz kaldırı. Bugün Arslan babanın hikmeti Ahmet Yesevi'nin eserlerinde hem Yesevilik yolunun tağlimatlarında yaşarga devam etti. Ol, mürşid olarak bari tek öz şorununa tugul, ondan sonra buğunlarga da tesir etti. Arslan babanın gilim hem bilim, ziraklik bilen to'la turmuşu hem sofiçılık dünyasında hem de Türk medeniyet tarihinde ehemmiyetli miras olarak beylene. Muhtaram Tonşar, Halkara Münasebetler Bölgesi, Fenler Doktoru Cemil Duvaç İpek'nin yazmasına negizlenip hazırlangan topşu tizbimizning kelasi çaralışında ışaşı ümiti bilen isen emin bolığız. Türkiye dünyanın yıldızları. Muhtaram Tonşar, Türkiye Ovazı Radyosu'nun Tatar tilindagi topşuları şuşunun bilen ahırına yakınlaştı. Topşularımızda yerşen, internet hem kısa telefonlarının TRT dinle qo'shimtasi oşa tıgınlayasız. Bizim programma her gün Türkiye hem Qozon vaqti bilan kunduzgi saat 2'de 19 metrli qisqartligining 15360 km/s. Türksat 3A hem Türksat 4A yerishni bilan www.trtdinna.com internet adresi oşa Vot is radio kanalından topşula. Yarta saatlik topşularımızdan qabatlawın Türkiye hem Qozon vaqti bilan saat kechki 8:40 42 derece kun chig'ish yo'nalishidagi Türksat 3A hem Türksat 4A yerishlari bilan www.trtdinna.com internet adresi oşa hem kısa telefonlarının TRT Dinna qo'shimtasi oşa Vot West radio kanalından tıgınlayasız. Topşularımız turunda uy fikirlerigiz hem kengash taqdimlarigizni kutib qolamiz. Muhtaram tomoshabin, bizning adres latin harflari bilan PK 33 Yeni Şehir, Ankara, Türkiye. Poçta indeksi 06 443. Elektronik poçta adresimiz tatar bütüçük işareti trt.net.tr. Eliga biz sizin bilan sog'lashamiz. Efirda kelasi uchrashuvga qadar.